11 декабрда Булгар радиосының 9-ші милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы узачак. Быйыл да ол онлайн форматта өткәрелә. Алтын йылдыз кемнәргә эләгер? Премия тапшыруны кемнәр карый алачак? Эфирда таянуның тас тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Күмеп китте аккан су тавышлары. Традицион рәвештә инде ел сайын без әлеге студияда җыелабыз. Бу бәйрәм алдыннан Илфар быел нәрсә белән гаҗәпләндергә җыенабыз тамашачыны? Biz инде ел сайын тамашачыны гаҗәпләндерергә тырышабыз. Ел дәвамында әзерләнәбез әлеге тантанага. Менә узган ел декабрь аенда шушы тантана узып китүгә без быелгысын әзерләнә башладык. Нәрсә белән гаҗәпләндерәбез? Әлбәттә, җырчылар белән, җырларның сыйфаты белән, сәхнә бизәлеше белән, ут куелышы белән, номерлар куелышы белән. Бу инде гадәти концерт кына түгел, әйткәнемчә, ел дәвамында җентекләп әзерләнгән, һәрбер детале уйланылган тантана тамаша. Димәк, монда әле онлайн формат булуда бит инде ролен. Рөстәм, син алып баручы буларак инде алыштыргысыз алып баручы, ел сайын катнаштың әлеге чарада. Нәрсәсе белән аерыла ул? Традицион концерт булсымы ул һәм онлайн формат? Беренчедән традицион концерт, гадәти концерт ул ничектер җиңелчәрәк уза, ә монда инде Илфар әйтмешли, беренче премия үткәннән соң инде икенчесен әзерләнә башлыйсың ел дәвамында. Һәм бу аеруча дулкынлану хисләре белән үтә премия, җаваплылык һәм менә ел сайын ул традициягә әверелгән бит инде. Һәр декабрьдә безнең шушы милли премияны күңел көтә. Гадәти концертлар алар инде теге, тормыш, эш. Инде онлайнга килгәндә, менә мәсәлән, узган ел бит ул безнең беренче тапкыр онлайн булды. Залга чыгасың, гадәттә бит инде тамашачыга, алкышларга аларның энергетикасына ияләнгән. Ярый, без радиода эшләп күнеккәнбез, тамашачыны күрмичә, алар белән аралашып эшләргә. Бу чиракта инде җырчыларга күбрәк авырга туры киләдер, чөнки буш залга җырлау ул күпкә читенрәк. Җырчыларның үзләренә сүз бирик, Гүзәлия, ялгышмасам, моңарчы, шул автор буларак кына әлеге премиягә ия булсагыз, хәзер исә үзегез дә җыр белән катнашасыз дип беләм. Менә нәрсәләр көтәсез? Юк, ялгышасыз, мин бер ел ничәнче ел икәнен белмим. Bir yılını min автор буларак кына түгел, җырчы буларак да алдым. Авыл көйләре исемле җыр өчен. Хәзер нәрсәләр көтәсез менә быелгысыннан? Нәрсәләр сыйфатлы тамаша көтәм. Юк, гомумән җырчы өчен нәрсә соң? Үзем өчен. Әйе. Бәлки сез җавап бирәсез. Менә җырчы өчен ниндидер елга нәтиҗә ясаумы ул? Инде синең эшеңне бәяләүме ул? Менә ниндирәк өстенлекләр бирә дип әйтик инде сезгә? Минем өчен дә быел бик аеруча шатлыклы ел, чөнки мин беренче тапкыр үзем генә бу премиягә лаек булам. Һәм шунсы сөендерә үзем иҗат иткән җырым белән, Рафис Габделгани сүзләренә әнкәемнең Ак күлмәк исемле җырым белән милли премия алачакмын, Алла бирсә. Шуңа бик каты дулкынланам. Әзерләнә башладык инде, күлмәкләр процесста тегелә дигәндәй номер әзерләнә бик матур гына. Шуннан да шушы дусларның, әтиәннәрнең, туганнарның поддержкасы ярдәмендә шушы көнне көтәбез. Күп кеше инде теге телевизорларны, кайбер кешеләр, дусларым яңартты әле, шушы милли премияны тагын да матуррак күрер өчен. Менә шундый ничектер дулкынлану хисе белән яшибез хәзерге вакытта. Монда монда бит әле кайбер җырчыларны, мәсәлән, шул игълан иткәндә дә Булгар радиосының милли премия иясе дип яңгырау да бар бит әле. Шуннан да, шуннан да бу ниндидер дәрәҗә өстиме җырчыга? Әлбәттә өсти. Ләкин минем өчен менә бу премия ул барыбер теге фестиваль шикелле, ниндидер бәйрәм хисе миндә, менә яңа елга кирип китәбез дигән ничидер зур бәйрәм шикелле хис итәм мин аны. Минем дә менә быел Алла бирсә, сольный итеп алачакмын. Без теге юлы дуэт итеп алган идек, хәзер инде менә сольный үзем чыгыш ясачакмын. Әлбәттә инде күлмәкләр тегелә, номерлар ясала. Матур булсын дип тырышабыз инде. Һәр хәлдә бөтен кеше менә шундый зур тамашаны ясаганда халык күңеленә кирип калсын, шундый кызыклы, матур булсын дип тырыша инде әлбәттә. Үзем менә сольны алуыма шатланам диләр, әйме? Гүзәл Илназның ниһаят борынына ширттем дигән шикелле. Юк, моңарчы әгәр дә бүлгән булсалар, анысы да бар бит әле аны. Ике кешегә бер генә бүләк бирелгән булса, хәзер аерым инде киштәдә менә нәкъ менә сезнең исемегез язылган бүләк булырдыр. Гөлшат, сез нәрсә көтәсез? Чынлап тор, беләсәң, дөрес әйтте, фестиваль сыман, бәйрәм сыман. Чөнки бу елның нәтиҗәсе бит инде. Ел буе әзерләнгән, дулкынланган артистларның шушындый матур милли премия алуы үзенә күрә бер дәрәҗәле. Дөрес әйтәсез. Шулай итеп
план итүләре дә үзе бер кеше арасында да күңелле. Икенчедән, рәхмәт әйтәсе килә сезнең бригадагызга. Шуның эш куелган, әйбәт иттереп, администраторлар, менеджерлар, менә хәзер шушы концертны оештырганда да һәрберсенә шалтыратып чыгып, һәрберсен җыеп, һәрберсен туплап, һәрберсеннән эшне менә кем нәрсә эшлисен, биш бүленгән. Менә шунысы да сөендерә. Ул бит инде сезнең эшегезнең, командагызны әйбәт дип күрсәтә. Үзебез генә беләбез инде. Ансы инде сез үзегез беләсездер. Ә менә безгә читтән караганда, безгә ул ничек дип әйтим, сезнең уровеньне күрсәтә. Юк, 9 елда инде үсеш тә булырга тиештер. Рөстәм, син чыннан да нинди үсеш сөясең, үзеңдә булсын ул. Шул сценарий язганда барыбер һәр елда бит инде бер урында таптанып булмый һәм шул ук вакытта бит әле дәрәҗәндә күтәрергә кирәк. Нәрсә хисабына күтәреп була аны? 9-нчы тапкыр үткәрелә премия, шуның берсен генә мин алып бармый калган идем һәм менә әле монда килгәндә дә бүген искә төште аның иң беренчеләре, ничектер анда зур үзгәреш дип әйтмәс идем, аның барыбер концепциясе шул бер үк бит инде, но һәр үткәрелгән саен без ничектер, белмим, Илфар Илдус нәрсә дияр, мөгез чыгарга җыенмыйбыз. Бу менә сыйфатлы продукт, матур, яхшы тамаша эшләргә һәм шуның белән ничектер күтәренке, шатлыклы мизгелләре дә күп. Үзгәрешкә килгәндә, тагын нәрсә әйтәсе килә, менә мин мәсәлән, беренчесен алып барганда бер төрле хис булгандыр, икенчесен алып барганда икенче хис. Алып бармый калган елда бөтенләй бүтән хис, хәзер инде 10-нчысына якынлашканда бөтенләй аерым хисләр һәм уйлыйсың, каралы, бу бит елдан-ел үсә, елдан-ел камилләшә һәм инде менә юбилейга якынлашабыз. Киләсе ел турында да уйлар бар инде. Менә ниндирәк уйлар икән Илфар, чыннан да быел шул ук юбилей алдыннан репетиция кебек кабул ителәчәкме? Безнең өчен инде ул һәрбер тантана ул юбилей тантанасы кебек әзерләнәбез. Әйткәнемчә, ел дәвамында, киләсе елда бәлки инде Ходай кушып тамашачылар белән булыр ул. Бәлки зуррак залларда булыр ул юбилей концерты буларак инде. Шуңа өметләнәбез без. Һич югы, быел да бик тамашачылар белән уздырасы килгән иде. Чөнки ул безнең өчен, җырчылар өчен генә түгел, хәзер инде шушы 9 ел дәвамында тамашачы өчен дә зур бәйрәмгә әйләнде. Чөнки алар декабрь аенда шушы тантана буласын белеп торалар. Алдан билетын хәстәрләр, туганнары, якыннары белән бергә җыелып киләләр пирамида концертлар залына. Бу инде бер традициягә кирип киткән иде. Менә шушы традиция югалмасын инде. Шушы пандемиялар бетеп, 10-нчы Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тагы да зуррак масштаблар белән уздырырга язсын иде. Һәм премиялар күп бит алар. Төрле хисләр булды дип. Әле бит бу премия хәтта үткәрелде Мәскәүнең Кремль концертлар залында да. Бу тагын да аеруча үзенчә хисләр бүләк иткән иде. Премиялар чыннан да күп гүзәл, менә күп булырга тиешмалар. Алар арасында конкуренция сизеләме? Әллә инде һәр премияның менә үз юлы, үз максатлары дип әйтик. Менә безнең шул ук инде эстрада юнәлешен, җырчылар юнәлешен, гомумән шоу бизнес дип әйтәбез инде. Аны үстерер өчен премияләрнең саны күп булырга тиешме? Әллә алар һәм һәр кайсыда сыйфатлы булыргамы сезнеңчә? Әлбәттә, алар сыйфаты белән аерылып торырга тиештер дип уйлыйм. Менә бу премия нәрсәсе белән аерылып тора? Монда мин җыр язучы буларак, минем өчен бик бер зур плюс бу, чөнки монда авторларга игътибар бар. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле сезнең премиягә, шуның өчен. Демәк, әле авторларны да уйлагансыздыр, әйме? Бу очракта кайбер премияләрдә бит иншына да җырчыга җырлый һәм авторлар, шул композиторлар ничек читтә кала. Кайсы елны анда аранжировщикларга да игътибар бар иде. Менә бу истә калды. Шундый форматны дәвам итәргә кирәк. Җыр бит ул җырчы гына түгел. Җырны иҗат итүче бар. Ул сүзләр авторы, музыка авторы, аранжировка ясаучылар. Без аларның һәрберсендә исәпкә алабыз, чөнки нәкъ менә алар тамашачы тыңлаган продуктны тудыралар. Ахшикте барысы бергә, аларның бергә уртак тырышлыгы дип. Шуңа күрә инде без композиторларны да, шагыйрьләрне дә игътибарсыз калдырмыйбыз. Аларны да җырчылар белән бер рәттән сәхнәгә чакырып бүләклибез. Үзенчәлекләрнең тагын берсе, гафу ит алмас, безнең премия тагын бирелә, махсус номинация, ул Татар эстрадасы легендасы дигән номинация, шулай бит? Быел да булачак. Әлеге номинация инде без аның кем икәнен әйтмибез. Турыдан-туры трансляция вакытында күрелә. Әлеге сер булып калма, кадәр кемнәргә бирелде ул? Моңа кадәр әлеге исемгә Рафаэль Ильясов лаек булган иде, Флёра Сулейманова, шулай ук безнең Мәсгуд Имашев катнашкан иде безнең концертларыбызда. Кыскасы, дөрестән дә татар эстрада үсешенә
зур өлеш керткән, инде ничә буын тыңлаучының күңелендә үз урынын тапкан җырчылар әлеге номинациядә бүләкләнә. Һәм күп кенә тамашачылардан сорау туа, менә нинди принцип буенча сайлыйлар икән дип. Менә шуннан да безнең бит әле Кайнар хит дигән проектта бар иде. Ялгышмасам, сез дә ул проектта катнаштыгыз. Сезнең өчен нәрсә бирде ул? Монда бит әле премия үткәрелә генә түгел, аңа кадәр дә шактый зур һәм җитди эш башкарыла. Аннан соң да барыбер инде шул ротация дип әйтәбез, күрсәтү. Менә сезнең өчен нәрсә булды бу Кайнар хит проекты? Кайнар хитта катнашу, гомумән, синең менә яңа клип чыгарасың икән, аны бит күрсәтергә кирәк, халыкка җиткерергә кирәк. Бу Кайнар хитте инде бик күп яраталар, аеруча районнар, авыл кешеләре бик көтеп ала инде ул. Минем туганнарым да хәтта һәр шимбә саен миңа тавышлар җибәрәбез дип, миңа сәламнар җибәрәләр. Алар көтеп ала бу Кайнар хитне, андагы клипларны күрәләр. Бу ничектер менә үзеңнең иҗат шушы ниеңә, җимешеңне халыкка күрсәтү. Һәм әлбәттә үзеңнең менә сәхнә коллегаларым белән узышу ниндидер теге яхшырак буласың килә бит, үз өстеңдә эшлисең күбрәк, аларның клипларын күрәсең бит инде. Һәм бу халыктан да ниндидер әле кайтабыз дигән сүз. Ләйсән шуннан да халыктан ниндидер сүзләр ишетеләме шул Кайнар хит проекты буенча дип әйтик. Менә сайлап алыну бу бит инде сезнең эшкә бәяләмә үзенчә. Теге сайладылар да, менә сез бары тик анда шул ук сезне оештыручылар манда, әллә инде бу премияны үткәрүчеләр генә сайлады дигән сүз түгел. Менә халык сайлады. Менә халыкның ничек син яраталармы, яратмыйлар икәнне аңлыйсың инде. Менә вакытта, чөнки ул тавышларны җыярга кирәк бит әле, аның хәтле теге анда туганнар да булыша, дуслар да булыша, дусларның дуслары бөтен Рәсәй буйлап, Крымнар, анарсын Краснодарский, чит илләрдән дә тавышлар бирә, ул Австралиядә дә. Менә бөтен дуслар кемнәр бар? Шундый җанганчыктыр рәхәт тә булып китә, теге каян әле чит илдән кайсы Норвегиядан да яздылар хәтта, менә Тавыш бирдек дип. Менә шушы, юк, менә Кайнар хитнең нинди кая карыйлар икән дә географиясын белеп була. Шуннан да хәтта шул проекттан да. Сезнең менә ниндирәк фикерләр? Шулай, чөнки группа поддержкагыз әйбәт булса, була ул. Чит регионнардан, шул Алманиялардан, Австралиялар, Америкалардан, хәтта якын регионнардан да Киргизиялар, Бишкеклар, Үзбәкстаннарга име, һәрберсенә җибәрәбез, чөнки ТМБ каналы бит инде ул безнең бөтен җирдә бар дип әйтик. Шуның аның менә шул яхшы ягы бар. Һәм һәрберсе поддержкаң булмаса, бу әлбәттә инде җиңә алмыйсың. Рәхмәт аларга. Һәр көн сайын карадык, сайладык, иртә белән торасың да, иртән 5-тән килә отчетлары җибәрде, группалар бар. Алланың рәхмәте җаусын. Әмма бу премияны шунда да тамашачыларга кайлардан карап булачак. Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Авастыр телеканалында Таяны ныктасы тапшыруы милли премия турында сөйләшәбез. Күпмедер инде оештыру моментларын әйтә башладык. Илфар, монда бит әле премиядан тыш та хәзер заманасы шундый. Монда хәзер инде бары тик премияга гына игътибар биреп булмый. Шул социаль шелтәрләрдә булсынмы, телевидениедә булсынмы, башка проектларда аны үстерү ничектер инде тамашачыны әзерләү кирәктер. Менә сез белүемчә инде махсус маскаларда уйлап таптыгыз, бүләкләрдә уйнатасыз. Менә тамашачыларга шул хакта сөйләп китсәгез. Дөрестән дә менә кичә генә ялгышмасам Инстаграмда махсус маска барлыкка килде. Анда инде кассета рәсеме чыга һәм шушы кассетаның үстендә татар җырларында еш очрый торган сүзләрне очрата торган. Әйтик, җиләк, кояш, миләш, әни, туган авыл. Һәм инде сиңа кайсы сүз эләгә, син шул сүз кергән җырны җырлап бирергә тиеш. Әле бик тиздән әлеге масканы кулланып конкурста оештырылачак. Моның өчен инде Болгар радиосының социаль шелтәрләрен һәм рәсми сайтын күзәтеп барырга кирәк. Шулай ук без ноябрь айында старт бирдек икенче бер конкурска. Турдан-туры трансляция вакытында без бик шәп бүләк уйнатабыз, миңа калса, ул 12 маркалы телефон, iPhone. Без инде узган елда бүләк уйнаткан идек. Моны оту бик җайлы. Әйтик, аласыз телефоныгызны. Хәзер бит инде кеше шул кадәр мессенджерларга ияләшкән, WhatsApp да түгел, Telegram да түгел, ВКонтакте, Instagram да түгел, нәкъ менә SMS-га бугада SMS 55-22 кыска номерына нибары милли дип кенә язып җибәрергә кирәк. Һәм шуның белән эш бетте. Компьютер махсус программа очраклы бер номерны сайлап алачак һәм без аңа турдан-туры трансляция вакытында шалтыратачакбыз. Әйтик, Ик шартларның берсе ул вакытта онлайн карарга тиеш безнең концертна. Әйтик, менә узган ел Рөстәм сорау биргән иде. Без хәзер ничек басып торабыз дип. Без инде бер фигура күрсәтербез монда. Әгәр дә дөрес җавап бирә икән, тамашачыбыз шушы эфирне караган iPhone аныкы булачак. Ничек бу очракта катнашырга Рөстәм? Алышмасам, син инде бу маскаларны үзеңдә сынап карадың. Нинди сүзләргә җырларга туры килде? Мин
Нинди электесең әле? Яңгыр эләкте сиңа. Яңгыр эләкте, тукта яңгырны җырладыганда бергә күмәкләшеп, әле ул вакытта бит каушап каласың, ул сторис 15 секунд. Искәдә төшмәй башлый. Нинди сең әле дип югалып каласың, тик барыбер хезмәттәшләрем белән бергә тест ясаганда без инде бөтенесен дә җырлап чыктык, бу нинди сүзләр кертелгән, анда сәгать буе уйнап утырдык инде шул кушымта белән. Демәк, бу башка кешеләргә дә һәм тамашачыларга кызык булыр, ләкин шул ук һәрбер тантананың дип әйтик, һәрбер премияның үзенчәлекләре булган кебек, җырчының да үзенчәлекләре була. Менә үзәл сез нәрсә белән шулай ук шаккатырга уйлыйсыз? Киемнәр булсын, ул хәзер тамашачы да бит һәрбер детальләргә игътибар итә. Нәрсәдә чыккан, монда ниндирәк инде шул ук прическа ясаткан дип әйтик. Менә монда шулай җитди игътибар һәм аерым игътибар бирәчәксезме моңа? Әлбәттә, инде ул җырга карап, менә быел шундый лирик җыр минем әнкәйләр турында, ак күлмәк турында, шуннан да образда шундый күз алдыма килә инде, әни образы, шундый ана образы, яктылык, шундый ничектер сафлык. Чөнки менә әле сез бая әйтеп киттегез бит, отзывлар буенча да шуннан да һәр шимбәсен шу койнар хиттан соң отзыв килә. Я җылы-җылы язалар инде голосовой сообщение WhatsApp'тан. Сеңлем, бу җырыңны тыңладым да, җылап бетем дә, менә эшкә дә бармыйча җылап утырам әле һаман дип. Кеше үзенең тарихын сөйли, нинди тормышта булган авырлыкларын сөйли. Аннарсын хәтта иратлар шуны Сабантуйларында җылы-җылы сорадылар. Шушы җырны җырлар. Мәйтәм, ул бит Сабантуйга бара торган җыр түгел. Юк, ул бик мәгънәле дип шундый менә кешенең сүзләрен тыңлагач, шуннан да уйлыйсың, нормаль җыр язган микән бит дип. Әле һәркемгә дә ярап табылмый бит әле монда. Бөтен менә сез автор башкаручы буларак да, бүген хит язу авырмы? Сире бармы аның ниндидер? Бар, аның сире дә бар, аның формуласы бар. Нинди формуласы? Әйтмим. Бөтен кеше хит яздыр инде дисеңме? Бөтенесе дә яза башлашан, нишләрмен? Юк, барлык тамашачыларга ярап булмый бит инде. Бигрәк тә вакыт узу белән үзгәрә һәр кешенең зәвыклары дип әйтик, кызыксынулары. Менә сез нәрсәләргә таянасыз ишеткәндә? Күңелемә нәрсә килә, шуны язам инде, ләкин заказ бар безнең. Заказ дигән нәрсә күбесе җиңелчә такмак сыман җыр сорыйлар, җырчылар. Ә мин үзем более серьезный җырлар яратам. Ул инде сүзләргә дә игътибар итәсеңдер Ул шулай. мәгънәле, катлаулы, ниндидер тик оборотлар белән, аның диапазоны да зур булсын, шәп вокалистлар җырлый торган җырларны мин үзем яратам. Ә кешеләр кабул итәме катлаулы җырларны, бигрәк тә яшьләр? Соңгы вакытта шундый тенденция менә мәгънәле җырлар сорый башладылар. Димәк, Аллага җитми шөкер, кешеләр шуңа белән, куанып туя алмыйм. Мишат, сез репертуарыгызда нинди җырлар сайларга тырышасыз? Менә Гүзәлия әйткән сыман. Шундый беразна күңелгә тия торган, нечкә күңелле, бераз моңлы булсын. Беразна такмактай туйдырды бит инде шүт кенә. Ул тамакны туйдыра торгандыр бәлки, ләкин күңелгә дә кирәк бит. Әдәм баласы күңеле бит нечкә барыбер, анарга җал итәргә дә кирәк. Шундыйрак җырлар булса да бик әйбәт булыр. Шул ук вакытта без бит инде бүген шул ук Instagram, TikTok заманында яшибез. Анда бит инде шул ук 15 секунд дип әйттем менә Рөстәм. Шунда инде тиз һәм инде кайберсендә мәгънә юк, кайберләрендә шундый җайлы гына бара күп. Ләкин менә шундый заманда дип әйтик, лирик җырлар булсын, җитди җырлар белән электреп алу һәм үзеңнең чыннан да зур аудиторияңны табу авыр түгелме? Ой, білесің, мен ол TikTok турындағы мәнне, менә кызганычка каршы шундай тенденция бар. Менә ул 15 секундлык кызыклы әйберне чыгарасың, аны кеше карый һәм ул ничектер менә просмотрларны күп ала. Вируска әверелә. Ул теге мәгънәле, мин һәм бер мәгънәле сүз әйтәм. Менә шушында менә бик җан издергеч җыр итәм дип. И ул кызганычка каршы нишләптер менә ерак китә алмый, ул аны җыя алмый, менә аның заманасы да хәзер бит инде әзгенә бер шулы. Бәлки ул теге кешеләргә шатлык җитми, теге әзрәк тизрәк уздырып китергә информацияны алдың һәм җибәрергә кирәк дигән нәтиҗәгә киләләрме соң инде. Әгәр дә җыр матур булса, аның сүзләре, аның көе, аның мәгънәсе менә җанга кирип тетрәндерлек булса, ул әлбәттә менә Гүзәлне тыңлаган шикелле, теге җылы-җылы, карарлык җыр булса, аны әлбәттә халык отып алачак. Ләкин ул менә ул барыбер менә андый ни булырга тиеш шул, ул теге хит булырга тиеш, аның көе дә, мәгънәсе дә ни булырга тиеш. Но кызганычка каршы, менә минем очракта ниндидер кызыклы әйберләр
күбрәк карыйлар. Автобуста барганда тизне арадагына 15 минут эчендә параллель кызганычка каршы Алар күңелгә үтеп керми, аларны карадым да 15 секундтан соң оныттым. Илфар, тагын бер тапкыр тамашачыларга искә төшерик әле, кайда, кайчан һәм ничек карап булачак бу премияны? Демәк, 11 декабрь көнне 18 сәгатьтә без ТНВ каналында турдан-туры трансляцияны эшләп җибәрәбез. ТНВ каналыннан, шулай ук ТНВның YouTube каналыннан карарга мөмкин. Болгар радиосыннан турдан-туры трансляцияны тыңларга мөмкин булачак. Әгәр дә инде ул вакытта юлда буласыз икән, кыскасы, һәркем радиодан тыңлыймы, телевизордан карыймы, интернет киңлекләрендә карыймы, теләге бар икән, рәхим итегез, 11 декабрь 18 сәгатьтә безгә кушылыгыз. Монда онлайн формат дип әйтик, Рөстәм, менә кешеләргә, шул җырчыларга дип әйтик, бу очракта инде комментарийларда килә, фикерләрне ишетергә туры килә. Алып баручы буларак, менә сиңа шулай ук тәнкыйть сүзләр әйтүчеләр булдымы? Киресенчә мактап язалармы? Ниндирәк фикерләр ишетергә туры килде бу вакыт аралыгында? Бу премияга кагылышлы. Кара, бердә сүккәннәре юк. Иң төп әйткән сүз булса, ябыгырга кирәк дип әйтүчеләр бар инде. Но мин ныктырам, бирешмим аларга. Безнең күрә кызларга эләгә инде, шулай бит. Гадәттә ел сайын кызлар алышында, бәлки безгә инде еләшкәннәрдер дә инде. Буларны үзгәртеп булмый инде дип, күбрәк ябырдалар кызларга. Менә быел ничек булыр, монысы сорау әлегә. Шул ук номинация буенча да аңлатма кертәсе иде, ничек сайланып алынды, Илфар, нәрсәләргә игътибар итегез? Кешеләрнең үзләренә карыйсызмы, җырларынамы, ел дәвамында башкарган җырларынамы? Әйтик инде, безнең Кайнар хит проекты бар бит, ел дәвамында 12 ай дип әйтик. Шушы проектта җиңүчеләр аларны тамашачы сайлап ала, тавышларын бирә, алар тамашачы сайлау номинациясендә җиңеп чыгалар. Шулай ук ел дәвамында Болгар радиосында яңа җырларны яңгыратып торган, халык күңеленә кергән җырлар бар. Аларны инде без СМСлар ярдәмендә, хатлар ярдәмендә, интернетта аралашу ярдәмендә һәр вакыт күзәтеп барабыз, тыңлаучыларның фикерен беләбез. Менә шушы хатларга, фикерләргә нигезләнеп без инде җырларны сайлыйбыз һәм номинациялар билгеләгәндә җырга гына түгел, хәтта җырчының холкына да игътибар итәсең бит әле. Аның зәвыгына, аның үз-үзен тотышына, менә шуннан чыгып, җыр һәм җырчының ничектер бер синтезын булдырып, номинация барлыкка килә. Ел сайын яңа җырчылар өстәлеп барамы? Аңлашыла, ел сайын инде кайбер шулык җырчылар да җиңәргә мөмкин. Менә яңа җырчылар ничә процент тәшкил итә? Әлбәттә, яңа җырчылар өстәлә. Менә шул Кайнар хит проектында һәр ай сайын диярлек яңа җырчы катнашып тора. Менә мәсәлән, узган ел, быел катнашкан җырчы Роман Плеханов, безнең әле аны ишеткән юк әлеге җырчыны, бик оста башкаручы, андый җырчы да бар икән. Быел инде ул Кайнар хит проектында җиңеп чыгып, тамашачы сайлау номинациясендә җиңүче булачак. Шулай ук Бүлдерим әле Зина каршында, Роман Плеханов урыс егете. Әйе. Ул татар мәктәбендә укыган, ул татарча шундый саф матур сөйләшә. Мин аның менә беренче без аның белән Сабантуйларда катнашканыбыз бар. Һәм бер ниндидер матур теге татарча җырны ишетәм, ләкин тавышын танымыйм. Карасам, Роман Плеханов рәхәтләнеп татарча. Авыз тутырып татарча җырлый, әйтәм, син татарча беләсеңме? Мин татар мәктәбен бетергән кеше. Менә шуңа күрә шундый кызык. Менә милли премия яңа исемнәрен дә ача дигән сүз. Ел сайын без инде яңа җырчыларны халыкка танытабыз. Премия белән генә түгел, әлбәттә, алар ел дәвамында Болгар радиосы белән хезмәттәшлек итә, җырлар яңгырап тора һәм инде халык күңеленә кереп, алар менә шушы тантанада чыгыш ясый һәм инде тагы да танылырлар, күбрәк тыңлаучыларны үзләренең иҗатына җәлеп итәрләр дип уйлыйбыз. Менә Гүзәлия, сезнең киштәгездә Болгар премиясенең сыннары дип әйтик, нинди урын алып тора? Башка премияләр белән бер киштәдә бер рәттә басып тора. Бераз алдарактыр инде. Бераз генә 5 сантиметрга. Илшат, сезнең өчен беренче премиямы быел? Беренче. Һәм сез менә шулай ук инде аның өчен аерым урын әзерләп куйдыгызмы? Обязательно инде ничек инде. Иң түрдә. Иң түрдә. Иң түрдә. Уңышлы булсын, соңгысы булмасын һәм әлбәттә шушы фестивалебез, шушы небез дәвам итсен. Үзегез әйтмешли, юбилейныйга Алла бирсә, алып бара торган булсын, яңа исемнәр аша торган булсын. Һәм тамашачыларга да нидер фикерләр ишетәсе килә, киңәшләр формасында менә бу милли премияны бәлки карарга шикләнеп утыручылар бар диләсән, нәрсәләр әйтер идегез? Хөрмәтле дуслар, сез менә шушы тапшыруны караганыгыз өчен, безгә үз тавышларыгызны биргәнегез өчен, безнең өчен җан аткан өчен шундый зур рәхмәт менә бөтен Татарстанга, бөтен төбәкләргә, бөтен чит илләргә. ТНВны карый торган җирдә, Кайнар хит яңгыраган җирдә, татарлар яшәгән җирдә
рәхмәтләр һәм сәламнар күп иттереп җибәрим әле мин. Гүзәл, сезнең дә теләкләр тамашачыларга? Чыннан да бик зур рәхмәт. Тавыш биргәннәрегез өчен бик зур рәхмәт шушы булачак концертны оештыручыларга. Чыннан да барлык халыкка әйтәсе килә, 11 декабрьне онытмагыз, кызыл белән берәк язып куйгыз. Бу чыннан да бик зур мәртәбәле, зур тантана концерт булачак. Демәк, 11 декабрь көнне кичке сагат 6-да һәркем әлеге милли премияны турыдан-туры трансляцияда ТНВ телеканаллары аша, YouTube каналыннан, шулай ук инде Болгар радиосында тыңлый алачак. Сау булыгыз. Исәнлектә күрешергә язсын.